Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен күрсәтү. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Резидә Ахиярова. Бирелгән талантны булай бушка уздырырга ярамый. Талант эшләргә тиеш. Ульяновск өлкәсендә татар теле дәресләре. Безгә бик ошый ул дәресебез. Шатланып, рәхәтләнеп килә идек ул дәрескә. Башкортстанның татар милли мәдәни мөхтәриятенә 10 ел. Күп кенә чараларны үзләре инициативалары белән үткәрәләр, үзләре финанс ресурсларын да табып. Иске Кәрмәт авылында Хәсән Туфан музее. Беренче өлеше аның Хәсән Туфан һәм аның бала чагы дип атала. Икенчесе Хәсән Туфан һәм аның репрессия еллары. Өченче залыбыз инде Хәсән Туфан һәм аның авылдашлары дип атала. Татарның бөек уллары, нәзакәтле, нәфис, уңган булган кызлары турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Шагыйрь мәхәббәте, Сөембикә опералары, Алтын Урда балетының музыкасы, күп санлы эстрада җырлары һәм романслары белән халыкка яхшы таныш күренекле композитор Резидә Ахиярова турында бүгенге сүзебез. Татар моңын тудыручы татар кызы ул. Шәхесләр сәхифәсендә композитор, Татарстан Республикасының халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Резидә Зәки кызы Ахиярова. Күбесенчә әле уйланып йөрим. Гомумән, башта бик уйланам, уйлап йөрим. Ул минем әсәр башта формироваться итә, шулай иттереп. Бәлки ниндидер набросоклар ясыйм мин кәгазьдә, уйланып йөрим. Аннары инде бөтенесе минем күңелдә башта әзер булгач, шуннан гына соң мин инде тиз язам. Тыштан да, эчтән дә гүзәл кешеләр була бит. Шуларның берсе әлбәттә Резидә ханым Ахиярова. Чисталык, софлык, күңел кирлеге бер кияннан. Никадәр зур уңышларга ирешеп тә үзен гади тоту белән җәлеп итте. Татар милләтенең уңган кызы ул, кабатланмас шәхес. Резидәнең нинди шәхес икәнен сөйләп бетерү бик тә авырга туры килер иде. Чөнки ул бик күп кырлы сәнгать кешесе. Музыка өлкәсендә аның кебек менә мин белгән Россиядә мин белгән хатын-кыз композиторлар арасында Резидә Ахиярова кебек композитор юк. Ринат Харис белән күптәнге иҗади дуслык җепләре бәйли. Бергәләп алар халык җырларына әйләнгән күпме эстрада җырын иҗат иткән. Татар классик музыка сәнгатенең иң матур үрнәкләренә әйләнгән шагыйрь мәхәббәте, Сөембикә опералары, Алтын Урда балеты да уртак иҗат җимешләре. Татар сәнгатенә мәхәббәт орлыклары бала чактан салынган Резидә ханым. 5 яшькә кадәр авылда тордык без. Башкортстанда, Илеш районында, Югары Яркәй авылында. Ул бик матур урыннар. Безнең әткәй, әнкәй алар шундый музыка сөючән кешеләр иде. Мине бик еш, бөтен концертларга йөртәләр иде әткәй белән әнкәй. Симфоник музыкасын мин бала чактан симфоник музыкасын, балетлар, Шүрәлене мин искиткеч яратадырым. Бүтән опералар, Чайковскийның балетларын, операларын тыңлап үстем. Резидә Зәки кызы Ахиярова 1956 елның 1 июнендә Башкортстан Республикасы Илеш районының Югары Яркәй авылында туган. Музыкаль белемне ул 7 яшеннән үк Казанның музыка мәктәбендә ала башлаган. Шуннан соң Казан музыка училищесында һәм Казан дәүләт консерваториясендә белем алган. Яш Ленинче редакциясендә Ринат Харис һәм Мирсәет Яруллин белән танышуы.
анда мен үземнең җырымны китергән идем. Аннары алар бастырып чыгардылар. Ул иң беренче менә шул зур тәэсир булды. Чөнки алар инде танылган, шундый Муса Җәлил премиясын алган кешеләр иде. Ул вакытта үзләре яшь булса да, мин бит әле кызчык кына. Әйе, тормышта кирәкле кешеләр очрап торуы үзе зур бәхет шул. Дуслардан бик уңдым Резеда ханым. Татар халкының зур шундый шәхесләре белән танышуым минем өчен бик зур, минем балачакта бик зур тәэсир калдырды. Әхсән абый, Илдар Юзиев, Шәүкәт абый, аларны мин бик яратадыр. Мен шулай күзәтү озак еллар минем иҗатыма бик зур тәэсир калдырды. Туфан Миңнуллин, Роберт Миңнуллин, Илдар Юзеев, Ринат Харис һәм башка шагыйрьләр әсәрләренә иҗат ителгән җырлары Резеда Ахъяровага танылу алып килә. Ул 100дән артык җыр һәм романслар авторы. Шулай ук Моңлы сазым симфоник поэмасы, Кол Гали симфониясе, Егетләр симфоник картинасы, Яшьләр Сабантуйда эстрада симфония оркестры өчен пьесада Резеда Ахъярова иҗат җимешләре. Ул балалар өчен дә яза, драма спектакльләре өчен дә музыка иҗат итә. Гаҗәеп киң кырлы аның иҗаты. Миңа бөтен нәрсә кызык. Балалар әсәре булсамы ул, фортепиано өчен әсәр. Бөтен нәрсә миңа бик кызык, чөнки мин шундый кеше буларак бөтен нәрсәне яратам. Һәм тормышта да мин шундый бер нәрсәгә генә тукталмыйм. Резеда Ахъярова белән без бергә укыдык консерваториядә, ул бераз миннән алдарынрак барды. Ләкин без бер буын шулай үсә бездә өлкән композитор булып киләбез. Яңа әсәрләр язарга, бергә иҗат итәргә Ходай кушсын иде. Перспективалы, алгарышка әзер, киң кылачлы, чын мәгънәсендә ирләр характеры йөрәгендә йөрткән композитор, хатын-кыз композитор. Ниндидер әсәр язганда, миңа менә шул әсәрдән башка бер нәрсә юк тормышта. Мин бөтенесен автомат кебек эшлим дә, тиз генә, һәм менә ул әсәр белән мавыгам. Шундый минем, менә шундый характерым. Мин үземне шулай настраивать итәм. Эшләмәсәм мин йокларга ятмыйм. Менә шулай, мин бик үземә җитди карыйм. Озак сөйләшеп утырдык Резеда ханым белән. Бүгенге татар музыкасы турында, андагы яңа юнәлешләр, проблемалары хакында, яңалыкка һәрвакыт әзер торучы, тормышның җитешсез якларында да уңай якларын күрә белүче, һәр нәрсәдән яктылык эзләүче шәхес ул. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Ульяновск өлкәсенең Николаевка районы Татар Сайманы авылында ата-аналар үзләренең балалары өчен туган тел дип рус телен сайлаганнар. Шулай ук өлкәнең башка уку йортларында да байтак татар балаларына ана теле урынына рус теле мәҗбүри укытыла. Бу фактлар төбәкнең татар милли мәдәни мөхтәрияте һәм мәгариф министрлыгының уртак тикшерүе вакытында ачыкланды. Гыйнвар-май айларында өлкәнең 22 урта гомум белем бирү мәктәпләрендә узган тикшерүнең барышы һәм аның кайбер нәтиҗәләре белән үз хәбәрчебез Рамис Сафин таныштырыр. В соответствии с поручением губернатора Ульяновской области от 23 августа 2018 года номер 384, согласно распоряжению Министерства образования и науки Ульяновской области об организации тематических выездов муниципальной образовательной организации, находящейся на территории Ульяновской области, в целях анализа состояния преподавания языка, истории и культуры родного народа. Төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе үтенече буенча әлеге тикшерүләр 1999 елдан бері уздырыла. Уку ел башында ук өлкәнең мәгариф һәм фән министры мондый тикшерүләр хакында әмерен чыгара. Шуңсы игътибарга лаек 7 кешелек бу комиссия составына керүчеләрнең өчесе татар автономиясе вәкилләре. Бар табабыз шундый түгәрәкләр, кайсы практически русча баралар. Аның белән без согласка килмибез. 50%
kübrəgi bulsun tatarça. Üç ay davamında məktəblərdə ana tili oxutunu uyuşturu məsələlərini tekşürü barışında şəhər məktəbləri gənə tügül, avulnaqılar da ilək aşağı uzda desək də bula. Ülkenin Tatar Saymanı avulunda tatar tili məktəb işli başlayan yıllardan beri alıb barılğan. Biz məktəbdə okudık, Alibadan başladık. Bizning учителебез idi Saykov Mevlüt Karimoviç. Bizni okuttu, bir yaxşı учителебез idi, anlataydı. Benim balam Saykov Rail, hazır okuyor Ulyanskiyada Pedagogический университетта, sport fakultetdə. Yüce Saymanda 1. klassdan 11-ciyə kadar bir yaxşı tatarça okudu. Участвовать etdi tatarça konkurslarda, olimpiyadalarda. Silemlerinden көрініп тұра Алиса білән Галия оқыған yıllarda татар тілін дәрісләрдә үйрәнгәннәр. Узган уку елыннан авылның барлык ата-аналары да татар теле укытуны кирәк санамаган. Искиткеч нәрсә булып китте. Шундый зур мәктәптә, институт шикелле мәктәптә татар теле без юк. Мин bu işe girişelmeyim. Bu işe girişelmeyim. Bu başkasımı, bu rukovodителlerden зависит. Mektep direktöründen mine кажется зависит. Ул eğer şende etse, никакой родитель bizge gerekmi. Biz tatar tili okuyuz. Все. Saymanda внеурочка жетекчиләре директор школы инде әйткән, не дигән, бездә төрле милләт кешеләре яши. Нәрсә алалар, шуны алабыз дигән. Зур yıllardan beri tatar tilini okutkan tecrübeli okutuşu Nəsihapa haklı. Məktəblərdə tatar tilini okutu birinci kiratda direktordan hem okutuşudan tıra. Kurşelegine urnaşkan Ahmetli avulunda tatar tili 1-9 sınıflarda fen bulara okutula. Tatar edebiyatı derslerinde biz öğrenəbiz büyük yazıcılarımızın tırmışın hem icatın. Kaysilara bizim okuçularda tınaqlık, hizmet suyu, mihribanlık sıfatları terbiyelerge öğretti. Ulyan şəhərinin barlıq məktəblərində də tatar tili öyrənü dərslərdə, dügərəklərdə həm sınıftan çalıb barıla. Şulayda tekşürü şaqtığına yetişsizliklərini də açıqladı. Bu yılғы tekşürü vaxtında qaybir məktəblərdə ata-analarga tuğan tilini saylab qariza yazğanda əzir blanka baştan oq rus tilin ana tili deb göstərkənlər. Bu zakonla topaz buzu olub sanala. Ulyan şəhərindən Marat Yakupov bunday qarizanı көргәч күрше millət tilin sızıb tatar tili deb yazğan. Hazır məktəbdə oxuşı 180 tatar balasının birsigine, onun oğlu Aysa Yakupov'kana tatar tili dersine yeri. Zakon boyunca mektep ona şartlar tudururga tiyiş. Mekteplerde eğer de tatar tili, tatar medeniyeti, tatar tarihi öğrenilmeyken, şu mekteplerge indi kilesi oku yolundan kirtirge, tırışabız hem eğer de indi kirtilgen bulsa alanın saatler sanın arttırırga, okuşular sanın arttırırga, kengeş etəbiz. Şu yönelişte işlevine kileşi oku yolunda da devam ettiririz deyiz. У вас по отчету на 1 сентября было 78 татарских детей. Но то, что вот здесь нам представлено, значит, вот здесь 15 детей занимается в кружке, ну, довольно-таки нормальный план, как говорится. Но здесь из 15 только 5 татарских фамилий. Я не думаю, что вы их относили там вот в учете к татарским детям. Татары остаются вне. Ну пусть русские изучают татарский язык, хорошо, но наши татарские дети не охвачены. Şey davamında barğan tekşürü vaxtında qaybar direktorlar bilen siləşu ana şula yuqarı tonlarda vardı. Məğarif ministerliği vəkili isə qaybarlarına Rusiyanın məğarif turundağı zakonun qabatdan oqub çıxarğa hem öyrənirgə təqdim etdi. Tatar, Şuvaş hem Mardova avtonomiyaları isə yayın grafik boyunca ümum məktəb ata-analar yığılışlarında qatnaşıb ana tilin öyrənü boyunca bala hüquqları bilen tanıştıracaqlar. Ulyan Sulkesinden Rami Safin, Tatarlar. Siz Tatarlar topşıruan qarıyısız programımızın ikinci ilişinde. Башкортстанның татар милли мәдәни мөхтәрияtenә 10 ел. Күп кенә чараларны үзләре инициативалары белән үткәрәләр, үзләре финанс ресурсларын да табып. Иске Кәрмәт авылында Хәсән Туфан музее. Илеша аның Хәсән Туфан һәм аның балачагы дип атала. Икенчесе Хәсән Туфан һәм аның репрессия еллары. Өченче залыбыз инде Хәсән Туфан һәм аның авылдашлары дип атала. Башкортстанда яшәүче милләттәшләребез 80 килограммлы татлы бәлеш пешергән. Күрше төбәктә матур милли гадәткә әйләнеп барган бәлеш фестивале узды. Әлеге бәйрәм Башкортстан татарлары милли мәдәни мөхтәриятенең 10 еллык юбилее кысаларында үткәрелде. Күрше республикада актив рәвештә эшләп килүче оешманы котларга дип Россия регионнарындагы 40тан артык төбәк мөхтәриятләре җитәкчеләре килде. 2 көн дәвамында кунаклар рәсми һәм мәдәни чараларда катнашты. Татар халкының милли ризыгы бәлеш пешерү серләренә хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да төшенеп кайтты.
Башкортстан татарлары милли мәдәни мөхтәрияте үз эшчәнлеген 20 елга якын элек башлый, әмма рәсми рәвештә оешма буларак 2009 елда теркәлә. Бер дистә ел вакыт эчендә мөхтәрият төрле проектлар өстендә эшли. Алар рәтендә Тукай моңнары исемле шигърият бәйгесе һәм Ике аккош җыр-моң фестивале. Бүгенге көндә төбәктә оешманың 47 бүлекчәсе ачылган. Ышанам, менә шушы матур проектлар бүгенге көндә безгә кирәк. Чөнки халыклар, балалар өчен без төзибез. Туган телне, ана телен. Менә шул оешмалар, безнең оешмалар кебек оешмалар да бергә хөкүмәт белән, гаиләләр белән сакларга тиешләр. Бу юлда без үзебез генә түгел, безнең фикердәшләребез дә, безнең уйдашларыбыз да, безнең эшебезгә идея биреп торучы, көч биреп торучы кешеләребез дә бар. Бәйрәм чараларына Уфага 40-ка якын төбәктән кунаклар чакырылды. Алар арасында Ульян өлкәсе, Самара, Магнитогорск, Пенза, Крым, Удмуртиядә яшәүче татарлар мөхтәрияте җитәкчеләре һәм җәмгыятьчеләр бар иде. Чараның беренче көнендә кунакларга Уфа буйлап экскурсия оештырылды. Режиссер Абулхаят Сафиуллин. 2 ел дәвамында алар студия рәвешендә эшлиләр. Быел Башкортстанның татар җәмгыятьчеләре башкаруында иң зур эшләрнең берсе Уфада Нур татар дәүләт театры каршында Габдулла Тукайга һәйкәл ачу. Әлеге тарихи вакыйгага милли мөхтәрият керткән өлеш бик зур. Кыска гына вакыт эчендә халыкның яраткан ял итү урынына әйләнгән җирне кунаклар да югары бәяләде. Бик сөйкемле Тукай булып чыккан, чыннан да бик күркәм һәйкәл, бик талантлы куллар белән эшләнгән, чын күңел биреп эшләнгән. Бу Тукайның иң уңышлы образларының берседер. Бәйрәмнең икенче көнендә Башкорт дәүләт опера һәм балет театрында оешманың киңәйтелгән утырышы узды. Рәсми чарада татар теле һәм әдәбияты укытучыларына, районнарда актив рәвештә эшләүче җәмгыятьчеләргә мактау кагазлары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Гомумән алганда, әлбәттә, без шат, әкрен генә менә региональ автономия көчәйгәннән көчәя бара. Ул әлбәттә аның лидерларыннан тора, активыннан тора. Күп кенә чараларны үзләре инициативалары белән үткәрәләр, үзләре финанс ресурсларын да табып. Күркәм бәйрәмнең иң тәмле өлеше Бүздәк районында дәвам итте. Биредә килгән кунакларны һәм җирле халыкны 80 килограммлык татлы бәлеш каршы алды. Милли традициягә әйләнеп барган бәлеш фестивале быел 4нче тапкыр үтте. Башта ул Бүздәк бәлеше бәйрәм итеп оештырылса, бүген республика күләмендәге зур чарага әверелде. Бәлеш фест Бүздәк татар милли мәдәни үзәгендә башланды. Милли аш-су бәйрәмендә беренче тапкыр катнашучы башка төбәк мөхтәриятләре җитәкчеләре тәҗрибә туплап, үзләрендә дә милли проектлар эшләү буенча планнары белән бүлеште. На сегодняшний день к нам едут в Крым татары, переезжают. Бүген Крымга эшләргә һәм яшәргә татарлар да күчеп килә. Шуңа күрә без төбәктә якшәмбе мәктәбен булдырырга ниятлибез. Чөнки бирегә килеп урнашкан балалар үзләренең туган телен белергә һәм онытмаска тиеш дип саныйм. Зур стадионда зур бәлеш чырып куйсаң, туганнар, күршеләр, дуслар җыелып, рәхәтләнеп сөйләшеп утыртырган бер әйбер ул. Шуңа күрә менә мин уйлап торам, үзебезнең Ульяновскига кайткач, үзебездә дә шундый бер нәрсә уйлап табырга кирәк. Коймак һәм сары майга басылган камыр һәм кайнар шулпалы, итле бәрәңгеле, ишлекле бәлеш сәламәтлеккә зарар китерми. Иң мөһиме, чамасын онытмаска кирәк диләр бүздәклеләр. Килгән кунакларга бәйрәмнең төп хуҗасы бәлешне пешерү нечкәлекләрен Бүздәктә яшәүче Луиза Шәяхмәтова күрсәтте. Оренбург өлкәсенә килен булып төшкәч, татар халык ашларына кызыксыну гына түгел, мәхәббәт уятырга өлгерә ул. Бәлешнең камырына мин күбрәк май салам. Май салгач ул бәлеш песочный булып, пешкәч авызда эреп тора, шул хәтлем тәмле була. Фестивальдә тәкъдим ителгән бәлешләрне тәмләп караганнан соң, чәй өлеше бәйрәм концертына вакыт җитте. Ни өчендер бәлешнең төбен һәр вакыт көтеп тора торган идем. Чәй эчкәннән төбе бигрәк тәмле була торган иде. Салкын һәм көйсез һава торышына карамастан, көтеп алынган күркәм милли бәйрәм бүздәклеләрне дә, килгән кунакларны да битараф калдырмады. Мин инде туган якларыма шатланып кайтам. Ел сайын киләмен. Ничек инде шушындый тәмле бәйрәмне калдырасың? Оештыручылар исә фестивальнең озын гомерле булып, милләттәшләребезнең гореф-гадәтләрен, милли аш-су үзенчәлекләрен сакларга ярдәм итер дигән өметтә кала. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Искә алып мине быел тагын
Тиргиләрдер кәрмәт гөлләре. Минем әле алар турында бит ярты сүздә язган юк әле. Халкыбызның күренекле шагыйре Хәсән Туфан әлеге шигырь юлларын 1947 елда яза. Аларны ул туган авылы Аксубай районы Иске Кәрмәт авылына багышлый. Шагыйр 15 яшендә абыйлары артыннан Уралга бәхет эзләп киткән. Туган җиренә олыгайган көннәрендә генә әйләнеп кайта. Бүген шагыйрның туган нигезе урынында музей эшләп килә. Анда без дә кунак булып кайттык. Татарстанның хәзерге Аксубай районында Иске Кәрмәт авылы гадәти татар авылы, әмма күп хәлләрне кичергән бу авыл. 1740 елларда көчләп патша тарафыннан чукындырылган, 1830 еллардагы чуалышлар чорында христиан диненән бөтенләй баш тарткан. Иске Кәрмәт авылы ул борынгы авыл, аның барлыкка килүенә дә инде 450 елдан артык. Авылда элеккедән үк яши ичтерле милләт. Кәрмәт елгасы урталыгы бүлеп уза. Кәрмәт елгасының суң ягында урыслар, чуашлар яши, уң ягында татарлар яши. Ләкин без бер-беребез белән сугышып, ыршышып яшәмәдек, дус яшәдек. Монда хәзер инде монда уже күбесе чуашлар күйеуге чыга, татарларга деген кебек, татарлар чуаш кызларын алалар деген күбесе инде уже берләшкәннәр уже. Менә шушы авылда 1900 елның 9 декабрендә әти-әнисенең соңгы 10 баласы булып Хизбулла исемле малай дөньяга килә. Тарих аның исемен үзгәртеп китапларына Хәсән дип язар, фамилиясын Туфан дип танытыр. Хәсән Туфанга 90 яшь булган вакытта иң беренче музейны кичкенә генә бер бүлмәдә ачтык. Аның турында материаллар җыштырдык. Сарыгайып биткән газетлардан, Туфан турында язган газетлардан материаллар эзләп, ул күргән кешеләр белән очрашып, Казаннарга барып, Хәсән Туфан турында материалларны җыштырдык. Һәм 90 яшьлегенә кичкенә генә бүлмәдә булса да музей ачтык. Бу музейның стеналары басып торды 1 ел ярым, 2 ел. Яның ишеге дә, тәрәзәсе дә уелмаган иде. Анарга внимание бирүче аз булды. Авыл кешеләре бит инде юк акчага музей төзи алмыйлар. Һәм безнең бәхеткә Илһам Госманович килде. Илһам Госманович җәйге уборка вакытында килсә дә, 1-2 көннән соң безнең авылга килеп чыкты. Һәм Рушания апа музейны эшләргә кирәк дигән сүзне әйтте. Һәм мин бик шатланып каршы алдым, конечно, бу сүзләрне. Шуннан безнең эшләребез башланды. Мен 1999 елны Тимир Шәрипович Аксубай администрация башлап итеп куйганнан соң эшләр бик күп иде инде. Проблемалар бик күп, сукаланмаган җирләрдә, алынмаган шәкәр чөгендердә, ишелгән фермаларда. Тимир Шәрипович ничек килергә, монда нәрсәдән башларга белгән юк. Килермен инде дим. Аннан соң инде Нәбира Гимаддинова, Василия Шарисянны, Фуатовы, Галимуллин килделәр дә, бергә карап алдык инде. Килсә монда бер биткән генә усак бурасы тора. Булай итеп булмый инде буны. Ясагач инде яхшы итеп ясарга кирәк. Бик кеше бит Хәсән Туфан дип, шулай итеп шуннан чыгып, бу эшне республиканың булышлыгы белән башлап җибәрдек. Хәсән Туфанның музей йорты бу авыл өчен генә түгел, район һәм Татарстан өчен дә мәдәни һәм тарихи хәлкәл. Монда республикадан гына түгел, чит илдән дә бик күп кунаклар килә. Һәрберсе экскурсиядан аның фаҗигалы язмышы һәм көчле шәхес булуы турында белеп, күз яшьләре белән кайтып китә. Музейбез ичелештән тора. Беренче өлеше аның Хәсән Туфан һәм аның балачагы дип атала. Икенчесе Хәсән Туфан һәм аның репрессия еллары. Өченче залыбыз инде Хәсән Туфан һәм аның авылдашлары дип атала. Сез күргәнегезчә, Хәсән Туфан менә шушындый урта хәлле христиан гаиләсендә бар, дөньяга 10нчы бала булып туа. 15 яшендә Хәсән Туфан авылдан чыгып китә. Шуннан соң инде авыл 55 елдан соң туган авылына кайтырга кайту бәхетенә ирешә.
Хәсән Туфанның музейінің икенче өлеше Хәсән Туфан һәм аның репрессиялары дип атала. Бу өлешебез безнең Хәсән Туфанның Казанга кайткан чорына туры килә 23-25 елларда Казан шәһәренә кайткан яклары туры килә. Бу өлешебезнең Хәсән Туфан һәм аның Казан квартирасының күренеше. Хәсән Туфанның музеенда безнең 1000 грамнан артык шәхси үзенең әйберләре саклана. Аның тормыш юлының иң авыр чоры менә шушы пешмәккә урнаштырылган, аның репрессиялары бит инде аның менә шушы анпаймысы аркасында туры килә. Ләкин ул вакытта да ул бирешми, үзенең язуын, шигырь язуларын ул анда да дәвам итә. Киләсе елда Хәсән Туфан тууына 120 ел тула. Шул уңайдан районда әзерлек инде бүгеннән башланды. Хәсән Туфан укулары үткәреп киләбез. 4 номинациядән үткәрәбез. Конкурсны республика күләменә күтәрәсе килә, бик нык күтәрәсе килә. Шушы Хәсән Туфаныбызны, якташыбызны. Хәсән Туфанның иҗаты туган ягы, аның табигатенә ярату хисләре белән сугарылган. Яратмаслык та мөмкин түгел. Аксубайның табигаты искиткеч матур. Аксубай бит инде ул Аксу, бай дигән сүзе. Аксу, ул чишмәләр, 50 чишмә обустроены безнең әле бер 100дән артык чишмәләр вакытын көтәләр. Аксубай белгәнчә күп милләтле район, монда эч төрле халык яши, тату яшибез. Күргәнегезчә белгәнчә инде ахыргы елларда бик программалар күп, район үзгәрә, матурая, авыллар да шулай ук. Мөмкинлекләр дә һәр даим тудырылып тора. Мәдәният та, сәнгать та үсештә, белем алу мөмкинлекләре артканнан арта бара. Аксубайыбызда инде балалар өчен бик тә уңайлы шартлар тудырган. Бүгенге көнне Аксубай районында 30 мәктәп эшләп килә һәм 12 балалар бакчасы һәм истәмә тәрбия буенча учреждениелар эшләп килә безнең районыбызда. Балалар Аксубай районында туып үскән күренекле шәхесләре белән горурланып үсәләр. Иҗатларын өйрәнеп кенә калмыйлар. Республика күләм, Россия күләм конкурсларда катнашып, якташларының данын еракка тараталар. Роза Зиятуллина, Татарлар, Аксубай районы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Иртәгә дә Татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Күрешербез.